Тут вакцина, номер вакцины, где сделали и числа. Аделия Губанова 9 февраль көне Спутник Винің икенче дозасында ясаткан. Моны дәлиләүче сертификаты бар. Социаль хезмәткәр буларак ул көн сайын өлкәннәрнең өйләренә барып аларга ярдәм күрсәтә. Шуңа вакцина ясатырга карар кылган. Җиңел кичердем ди. Нинель Загидовна, это я. Үзе ире һәм 19 яшьлек кызы да прививка ясата. Хәзер гаиләбездә коллектив иммунитет бар ди социаль хезмәткәр. Ну, во-первых, защитить свою семью, своих пожилых родственников. Беренчедән гаиләмне, якыннарымны кайгырттым. Икенчедән мин өлкәннәр белән эшлим. Араларында ветераннар да бар, аларга ковид ияртергә теләмим. Карамагында 13 өлкән яшьтәге кеше, араларында 87 яшьлек Нинель Ильялова да. Пандемия сәбәпле аның белән ерактан аралаштык. Социаль хезмәткәрләрнең ковидтан прививка ясатуын ул ике куллап хуплый. Ну, конечно, плюс. Как же не плюс? Конечно. Ауырмашка инде. Ул бит җире кешеләргә белән общаться. Дайте мне, пожалуйста, личное дело. Казан халкына социаль ярдәм күрсәтү үзәгендә эшләүче Светлана Муллагалиева да Спутник Винның беренче дозасын алган. Кадрлар бүлеге җитәкчесе буларак ул һәрдаим кешеләр белән аралаша. 2 апреля я сделала первую прививку. Никакой 2 апрель көнне беренче дозасын ясаттым. Тән температурасы да күтәрелмәде, башка симптомнар да булмады. Поэтому на следующую вакцинацию иду без какой-либо боязни. 22 яшьлек кызы һәм әти-әнисе дә прививка кадаткан. Чиратта хезмәттәшләре. Безнең социаль хезмәткәрләр олы яшьтәге кешеләр белән эшлиләр. Шуңа күрә инде прививка ясатырга кирәк дип уйлыйбыз. Безнең хезмәткәрләр барысында аңлыйлар һәм моңа җаваплы карыйлар. Татарстанда вакцина ясатучылар арасында социаль хезмәткәрләр 3нче урынны алып тора. Бүгенге көндә 8000 кеше прививка кадаткан, 4000ннән артыгы икенче дозасында. Вакцина ясату буенча лидерлар рәтендә исә ул медицина һәм белем бирү оешмалары хезмәткәрләре, шулай ук полиция, энергетика, транспорт предприятиеләрендә эшләүчеләр. Иң күбе исә 84000ннән артык кеше ул 60 яшьтән өлкәнрәкләр. Айгөл Бәдретдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.